Зөлфәт Хаким. Җыр бәһәсе. Беренче бүлек. Казан каласында доннары еракларга таралган мәшһүр шәхесләр бик күп. Чыкыр-чакырлы тротуарлардан җим чүпләп яшәүче күгәрченнәрдән дә күбрәк алар. Язучылар, җырчылар, композиторлар, рәссамнар, актерлар, музыкантлар саны буенча безнең Татарстан планетада тоткан беренче урынны бер кайчан беркемгә бирмәс ахырсы. Инде мәдәният тирәсендә чуалып йөреп тамак туйдыручы елгырлар, Иманым Камил, сәнгать әһелләре белән күгәрченнәрне бергә кушып чутлаган сурәттә дә барыбер күбрәк булыр. Бер көнне Казандагы үзәк урамнарның берсенә һава суларга чыккач, уртадан кече буйлы, өстенә кайчандыр затлы булган, әмма вакыт җиле ашап таушалдырган тун кигән 70 яшьләрдәге бер агайны абайлап алдым. Салмак кына явып торган юеш кардан чыланып, судан чыккан күсегә охшаган бүреге, перестройка чорыннан соң бер дә үтүкләнмәгән чалбарында тез турысының чыгып торуы, юлларга сибелгән тоз утырып, ботинкасының агаруы аның чын сәнгать кешесе икәнен күрсәтеп тора иде. Иң элек мине бу агайның кигән киеме түгел, ә буйсыны җәлеп итте. Ул чак кына алга иеленкрәп, шыкырайып каткан. Гүя куркудан киләчәк алдында баш ияргә, бөгелергә тели иде. Агай кибет витринасына карап, анда эленгән джинсы чалбарлар арасындагы такталарга латин хәрефләре белән язылган сүзләрне укырга тырышып, күгәргән иреннәрен кыймылдатып тора. Туктаганымны күреп, агай да борылып миңа карады. Шунда мин үнсез калдым. Каршымда татар халкының донлыклы баянчысы, композитор, халык мәхәббәтен казанган бик күп матур җырлар авторы басып тора ләбаса. Сез бит Морпый Әүлиятов, дидем мин, үз күзләремә ышанмыйча. Әйе, мин бу, диде ул. Мин дә сине беләм. Шәп язасың, маладис. Сезне дә очратырга язган икән, дидем мин канатланып. Монда нишләп торасыз? Джинсы алырга телисез мәллә? Мондый чалбар алырлык акчам юк минем, диде композитор, ярым шаярып сораганымны әллә аңлап, әллә аңламыйча. Әнә теге немецчә язылган сүзләрне укырга маташам. Берсе безнең сүгенү сүзенә охшаган. Кайсысы? Дидем мин эчтәге язуларга күз салып. Әнә теге тезләре йыртылган чалбар янындагы сүзне укы әле. Бу инглизчә язылган, дидем мин. Сүгенү сүзе түгел ул. Минем бу бөек шәхесне витринадан айырып, аның белән сәнгать, иҗат хакында бераз сөйләшеп аласым килде. Ул миңа сынаулы караш ташлап: "Ни эшләре бетереп йөрисең?" дип сорап куйды. "Башны ял иттергә чыктым", дидем мин, һәм тизрәк халкыбызның сөекле композиторына җылы сүзләр әйтергә ашыктым. "Морпый абый, мин бала чагымда ук сезнең җырларыгызны таң калып тыңлый идем. Бөтен гаиләбез сезнең иҗатыгызга гашыйк иде. Бигрәк тә Асыл гөл дигән җырыгыз үзәккә үтәрлек итеп язылган. Аннан да шәбрәк җырны минем бүтән ишеткәнем юк." Композиторның циркуль белән сызып проектланган сыман түп-түгәрәк чырае тартылыбрак куйды кебек. "Ничек инде юк", диде ул тынкыш тавыш белән. "Шәп җырлар бар. Асыл гөлдән соң да мин әллә ничә шедевр яздым." "Әйе, сезнең матур җырларыгыз бик күп", дияргә ашыктым мин мәшһүр композиторның үпкәләвеннән шүрләп. Морпый Әүлиятовның шымырт чаклыгына күзләре бер-берсеннән аерым рәвештә яши сыман иде. Бер күзе әңгәмәдәшне җиделе бурау белән бураулаган кебек булса, икенчесе каядыр күк тарафына карап, гел Аллаһ Тәгалә белән элемтәдә тора шикелле иде. Якыннан җентекләбрәк карагач, аны композитор дип уйларлык та түгел иде. Иске авыл мунчасының ләүкәсе астыннан адашып шытып чыккан эт ишәгесе төсендәге чырайына чуаланып беткән кашы, борын тишекләреннән, колак эчләреннән тырпаеп чыгып торган төкләре, анда-монда үскән кыл сакал мыегы төкселекне ныграк өстәп тора. Һәм бу кешене сөяк, чүпрәк-чопрак җыючы заготовительдән дә югарырак вазифада күз алдына китерү мөмкин түгел иде. Морпый Әүлиятов авыз кырыйларына җыелган саргылт суны тун җиңе белән сөрткәннән соң, ике каш арасыннан туры гына төшеп, аста кинәт өскәрәк калкып торган борынының бер тишеген
кытыршы тырнаклы баш бармагы белән кысып, чак кына янтайды да маңкасын сеңгереп куйды. Синең иҗатың миңа бик ошый, диде ул, бармагына эләгеп калган маңкасын тун итәгенә сылап. Телефон номерыңны әйт әле миңа. Элемтәдә торыйк. Маладис егет син. Бөек композиторга бала чагымнан ук җырларын яратып тыңлаган кешегә сөенә-сөенә визиткамны бирдем. Ул бер күзе белән озак кына минем визиткама карап торды, ә икенче күзе әйткәнемчә илаһи көч белән сөхбәтен дәвам иттерде. Без шактый вакыт бер-беребездән кайсы урамда, ничә бүлмәле фатирда яшәүбез, каян нинди гонорарга тамак туйдыруыбыз турында сораштык, гаилә хәлләребез белән кызыксындык. Татар мәдәниятенең хәл-халәтен анализладык, дөньяның вәхшилегеннән зарландык. Аннары бер-беребезгә сәламәтлек белән иҗади уңышлар һәм балаларыбызның игелекле булуын теләгәннән соң, быел Тукай премиясын кәрзингә иң күп туп атып керткән берәр негрга бирмәсәләр ярар иде дип, ул Пушкин урамы буйлап аска таба төшеп китте, ә мин шул ук урамның югары тарафына юл тоттым. Кайткач, хатынга кемне очратканымны, аның белән ни турында сөйләшкәнемне шатланып сөйләдем. Хатыным да Морпый Әүлиятов җырларын тыңлап үскән кыз буларак, миңа кушылып куанды. Укудан кайтып кергән кызыма да сөйләдем бөек композитор белән танышуымны. Кызым да, Аллага шөкер, затлы музыканы ярата, үзенең дә моңы бар. Безнең яшьлек җырларын яратып тыңлый. Морпый Әүлиятов дигән шәхесне дә белә, аның иҗатын ихтирам итә. Кыскасы, бу композитор гаиләбезнең кумиры диярлек иде. Зөлфәт Хәким. Җыр бәһәсе. Икенче бүлек. Икенче көнне кич кырын телефоным зеңгелдәп, әлеге дә баягы композиторыбыз тыңкыш тавышы белән мине сәламләгәч, әлбәттә кәефем күтәрелеп, кичәге әңгәмәмне дәвам итәрбез дип, диванга җайлабрак утырдым. Ни хәл? Дип кызыксынды Әүлиятов. Аллага шөкер, Морпый абый, дип җавапладым мин. Үзең ни хәлләрдә? Композитор кырык ютәлләп алгач. Минем картларча инде, диде. Менә шалтыратырга булдым әле. Бик әйбәт, Морпый абый. Мин бик шат тавышыгызны ишетүемә, дидем мин ихластан. Иҗатыңны яратучы кеше белән сөйләшүе дә рәхәт. Мин дә синең иҗатыңны бик яратам. Сиңа да күңелледер минем белән сөйләшүе. Әлбәттә, дидем мин, зур шәхеснең үземә карата мөгамәләсеннән чак кына уңайсызланып. Кем уйлаган, 60-нчы еллар азагында радиодан сокланып җырлаганыгызны тыңлаганнан соң, 50 елга якын вакыт узгач, сезне Казан каласында очратырмын дип. Дөнья шундый инде ул. Кешеләрне шулай бер очраштырмый калмый, диде Морпый абый, никтер уфтанган сыман тавыш белән. Безнең очрашуда тикмәгә түгелдер инде. Монысын ул яктырак аваз белән әйтте. Әйе, иҗат кешеләре очрашып, үзара аралашып яшәргә тиешләр, дидем мин, олы кешенең сөйләшү тоналлыгына тәңгәл килергә тырышып. Һәм бер-берсенә ярдәм итәргә дә тиешләр, дип өстәде мәшһүр композитор. Шулай, Морпый абый. Кызганычка, татарда иҗат кешеләренең бер-берсенә ярдәм итешү алай бик үк күзгә ташланмый шул. Әйтмә дә инде, дип зорланырга тотынды ул. Татар иҗатчылары бер-берсенә ярдәм итми, киресенчә, көнләшә, бер-берсенә аяк чала, бер-берсен батыра. Мондый ахзарлар миңа бик тә таныш. Буларны мин иҗат кешеләреннән көн саен диярлек ишетәм. Шуңа күрә безнең милли үзенчәлекләребезнең берседер инде бу сыйфат, дидем мин. Шуңа күрә шушы көнгә калдык та инде. Морпый Әүлиятов телефонымны ярырдай тавыш белән каты иттереп йөткергәннән соң. Ярый әле, менә синең кебек егетләребез бар, дип куйды. Аның бу сүзләре йөрәгемә сары май булып ятты. Рәхмәт, Морпый абый, дидем мин, эчке горурлык тыеп. Сездән мондый җылы сүзләрне ишетү минем өчен зур мәртәбә. Кара әле, энем, минем бит сиңа бер үтенечем бар, диде ул, тынык тавышын кинәт җанландырып. Уйлап тордым да, менә сиңа шалтыратырга булдым. Нинди үтенечегез бар, дидем мин, шушындый олпат шәхеснең миңа гызыры барлыгыннан каушанкырап. Син хәлле кеше, шулай бит, диде ул. Һәм миннән җавап көтеп тынып калды. Мин ни әйтергә белми торганнан соң, хәлле дип, бу сүзгә нинди мәгънә саласың бит, дидем.
Ялгышмасам, матди яктан син аяктан нык басып торасың. Эй, Морпый абый, иҗат кешесе бездә рухы аркасында гына басып тора инде ул, дидем мин көлемсерәп. Матди хәлебез барыбызның да бер чамадыр. Юк, синең турыда иҗат кешеләр арасында иң байларның берсе диләр. Мин көлеп җибәрдем. Миңа чынлап та кызык булып китте. Кем әйтте алай дип? Әйттеләр инде. Аны мин кеше әйтмәсә дә беләм. Синең әүкәтлелегең кыяфәтеңә чыккан. Мин бәйсез кеше. Шуңа күрә шулай тыйыла ул, Морпый абый. Ирекле кешенең төс кыяфәте байларча буланың. Белмим, бәлки шулай да син минем иҗатыма гашыйк һәм үзең дә иҗат кешесе буларак миңа ярдәм итәрсең дип өметләнәм, диде дә ул бик озак йөткереп торды. Тирләгән килеш җилгә каршы барган идем, салкын тигән. Тыңлыйм, Морпый абый. Миңа синең ярдәмең кирәк. Мин гомерем буе ноталар язып утыру өстенә картайганчы иңемә баян асып, сәхнәдә басып торган кеше. Шул нагрузкадан минем күзләрем бетте. Көннән-көн сукырая барам. Кичекмәстән операция ясатырга кирәк диделәр. Миңа операциягә акча кирәк. 30 мең сум. Син миңа 30 мең бир әле операциягә. Без әле күптән түгел яңа фатирга күченгән идек. Мәйданы зуррак булганга күрә, аның бәясе дә шактый иде. Соңгы вакытта җан фәрманга бурычларыбызны түләп, яңа фатирга ремонтлар ясап, очны-очка ялгап яшәгән чагыбыз иде. Мин буларны Морпый Әүлиятовка да сөйләдем. Университетны тәмамлап килүче кызыбызга тун аласы бар икәнне, хатынның авызына 4 имплант куйдырырга кирәклеген дә әйттем. Минем сөйләгәннәрдән акчам юк икәнне әллә аңламыйча, әллә аңларга теләмичә, бөек композитор үтенечен катгый тавыш белән кабатлады. Син инде әгәренки минем музыкама мөккибәнсең икән, миңа күзләремне рәтләргә ярдәм итәргә тиеш. Морпый абый, минем бүгенге көндә сезгә биреп торырлык 30 мең акчам юк, дидем мин. Шушындый зур кешегә акча биреп торырлык та мөмкинлегем булмаганнан читенсенеп. Мин таныш белешләрем белән сөйләшеп карармын, бәлки берәрсе сезгә әҗәткә акча биреп торалар. Миңа әҗәткә кирәк түгел, диде ул кыргына. Аннары мин аны ничек түлим? Миңа булай кирәк. Мин аптырап калдым. Бурычка түгел, булай гына кирәк икән бит аңа 30 мең сум, түләүсез генә. Моны әйткәндә, ни гаҗәп аның тыңкышлыгы юкка чыгып, тавышы анык яңгырады. Димәк, сезгә спонсор кирәк, дидем мин. Шулай булып чыга инде. Неужели Асыл гөл җырын язган Әүлиятовка 30 мең бирә алмыйсың? Аның бу сүзләре бәгырне кычыткан белән чапкандай тәэсир итте. Һәм мин акланырга тотындым. Бик чыгымлы чак бит безнең, ремонт ясыйбыз. Әкренләп бурычларыбызны түлибез. Кызның кияүгә чыгасы бар, аны киендергә кирәк. Хатынның сәламәтлеге какшаган, аны да алыйсы бар. Мин сораштырырмын, белешермен. Бәлки берәр танышым ярдәм итә алыр. Саубуллашып телефонны сүндергәч, бу сөйләшү күңелдә бик авыр тәэсир калдырганны тойдым. Чыннан да, бала чактан ук сыкланып тыңлаган музыка авторына ярдәм итү хәлемнән килми икән бит. Үземдә берникадәр гаеплелек хисе тойсам да, аның турыдан-туры акча сорауыннан әҗәткә дә түгел, булай гына түләүсез генә тәмам аптырашта калдым. Хатыным исә һич кенә дә аптырамады. Киресенчә, Әүлиятовның миңа хөрмәт белән каравын искәртеп, син горурланырга тиеш, диде. Теләсә кемгә мөрәҗәгать итәсе килмәгән, синнән сораган бит. Горурланам мин. Ләкин аның иҗатын шулай мактап, күзләрен саклап калырга ярдәм итә алмавымда әллә ничек шунда. Нишлисең бит, диде минем белән яшәп акчага бер кайчан да туймаган хатын. Морпый Әүлиятовка ярдәм сорап, таныш белешләремә дә шалтыратып карадым, әмма берсе дә акча бирә алмады. Аның шулай буласын алдан ук белдем. Чөнки мин аралашкан иҗат кешеләре үзләре һәммәсе акчага мохтаҗлык кичереп яшәүчеләр иде. Зөлфәт Хәким. Җыр бәһәсе. 3нче бүлек. Яңа туган көн кемгә нәрсә китергәндер, белмим. Миңа исә ул кесә телефоны аша тагын Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе
Мурпый Әулиятовның тыңкыш тавышын алып килде. Халыкка күрсәткән хезмәте, нота язып, баян күтәреп, организмына нинди авырлык килгәне, сәламәтлегенең нык какшавы һәм менә инде күзләре начар күрә башлауы турында сөйләгәннән соң, ул миңа шул ук гызрен кабатлады. Күзләремә операция ясатырга 30 мең биреп торчы. Мурпый абый, мин сезне бик ихтирам итәм, әмма акчам юк бит. Нишлим соң дидем ачыргаланып. Бик күп кешедән сорап карадым, ни кызганыч, берсе дә акча бирә алмый. Мине бик мактагач, спонсор ярдәме күтәрерсең дип ышанган идем. Ничек спонсор була алыйм инде мин? Күпме гонорар алып яшәгәнемне әйтсәм, әдәм көлкесе булыр. Миңа һич тә кичектергә ярамый. Көннән-көн начаррак күрәм. Филармония композиторлар берлеге, мәдәният министрлыгы бар бит. Шуларга мөрәҗәгать итеп карамадыгызмы? Сезне кебек дахи шәхескә алар ярдәм итәргә тиеш бит. Юк, алар белән булмый. Сорап карадым инде. Нишләргә дә белмим. Сине бай диләр. Мин бай, әмма минем байлык акчада түгел, Мурпый абый. Син бер көнне телевизордан чыгыш ясадың. Синең галстугың гына да шул 30 мең тирәсе торадыр. Син аны каян, нинди акчага алдың соң? Мин кухняда бәрәңге пешереп маташкан хатыным ишетмәсен өчен тавышымны кысыбрак. Ул галстукны миңа сөяркем бүләк иткән иде дидем. Соң алайса, акчаны шул сөяркеңнән ал. Неужели инде шундый кыйммәтле галстукка акча рәм иткәнне халыкның сөекле композиторына операция ясатырга 30 меңен кызганыр. Ул хатын белән минем аралар өзелде инде, Мурпый абый. Ничек мин аңардан акча сорыйм? 2 ел очрашканыбыз юк инде. Татулаш, вакытлыча булса да. Минем Асыл гөл дигән җырым хакына. Мин аңа лекке сөяркәм белән сөйләшеп карармын дидем һәм тынычлык теләп, саубуллашып телефонымны сүндердем. Сөяркәмне дә эзләп карадым мин. Төреккә кияүгә чыгып, Измир каласында яшәп ята икән. Аның белән элемтәгә керә алмавымны әйткәч, Мурпый Әулиятов мине оялтырга тырышып карады. Ничек инде? Минем шундый затлы әсәрләрем 30 мең тормыймыни дип, акча даулавын дәвам итте ул. Пушкин урамында сөйләгән мәдхияләреңне оныттыңмыни? Онытмадым. Мин сезнең иҗатыгызны яратам. Үзегезне бик ихтирам итәм. Ләкин акчам юк. Алып торырга да мөмкинлекләрем юк. Үзем бурычка баткан кеше мин. Әле һаман түләп бетерә алмыйбыз. Мурпый абый миңа ай буе көн сайын шалтыратты. Мин аңардан тәмам туйдым. Ләкин бала чактан сеңеп калган ихтирамым һаман сүнеп бетмәгән иде әле. Шуңа күрә ул шалтыраткан сайын телефонны ала торган булдым. Бу кешегә ихтирамым әле бераз калса да, аңа акча бирү, спонсорлар эзләү теләге бөтенләй юкка чыккан иде инде. Бер көнне ул шалтыратып миннән шигырьләремне сорады. Синең шигырьләрең шәп. Әйдә мин аларның берничәсенә көйләр языйм әле диде. Минем яңа шигырьләрем юк дидем мин. Булса хәбәр итәрмен. Элеккеләренә көйләр язылган инде. Шуннан соң сүз тагын 30 мең тирәсендә куерды. Мин акча сорап матбугатка язык дип тәкъдим иткәч ул мине оятка калдырасың киләмени дип җикерде. Шуннан соң мине битарафлыкта, мәшһүр композиторны сонга сукмауда, татар халкының мәдәниятенә карата битарафлыкта гаепләргә тотынды. Зөлфәт Хәким. Җыр бәһәсе. 4-нче бүлек. Минем бердән бер чарам калды. Ул шалтыраткач, телефонны алмаска. 5 көн шулай җавап бирмәгәннән соң, Әулиятов тынды шикелле. Аның 2 көн акча дауламавы 2 атна санаторийда ял итеп кайткан сыман тәэсир итте. Әмма иртәрәк сөенгәнмен икән. Базардан азык түлек күтәреп кайтып килгәндә, йортыбыз янында таныш силуэтны абайлап алдым. Ул кулларын артка куеп, мине подъезд каршында әрле-бирле йөренеп көтә иде. Күзләренә операция ясатырга җыенып йөрүче композитор мине әллә каян ук танып алды. «Ни хәл?» – диде ул, кулымдагы 2 зур пакетка текәлеп. Мин чак кына «Син очраганчы хәлем яхшы иде» дип җавап бирмәдем. «Исәнме, Мурпый абый?» дидем мин,
5 кило ит, 7 кило бәрәңге белән аңа очравымнан уңайсызланып. Ит алгансың, дип мыгырдады ул. Акчам юк дисең. Шушы хәтле ит алырлык булгач, ничек инде акчаң юк синең? Ачтырып булмый бит инде, дидем мин, ни әйтергә белмәгәч. Анысы шулай, диде ул усал итеп. Ашыйсы килгәч, башкалар турында уйламыйсың инде ул. Үз тамагың булганда кешедәме ни кайгы? Минем сезгә бирерлек 30 мең акчам юк, Морпый абый, бигайбә. Күпме бирә аласың? Без инде хатыным белән аңа күпмедер акча бирергә кирәк дип сөйләшкән идек. Бөек композиторыбызга берничә мең бирергә әзердә идем. Мин бераз бирсәм, башкалар да мөмкинлекләреннән чыгып күпмедер өстәсә, шулай 30 мең җыелыр иде бәлки. Әмма композиторның бу кадәр ямсыз рәвештә үҗәтләнүе, хәтта ит алганым өчен битәрләве ачуымны чыгарды. Оят түгелме сезгә, Морпый абый, дип ычкындырдым мин. Ник миңа оят булырга тиеш, диде ул шаккатып. Булай ук пырдымсызланырга ярамый бит инде. Кызык кеше икәнсең син, диде ул ыңгырашулы тавыш белән. Нәрсә? Мин үземне дөрес тотмыйм мәллә? Белүемчә, сезнең инде үзләре тормыш кырган балаларыгыз бар. Туганнарыгыз күп икәне дә мәгълүм. Ник шулар ярдәм итмисең? Син бит мине очраткач таң калдың, диде ул ике бармагы белән тир сеңеп аурайган бүреген маңгай турыннан калкытып. Әйе, ул атакас шикелле бер урында таптанырга тотынды. Хәтта үз күзләреңә ышанмый тордың. Шулай. Иҗатыма гашык икәнеңне ярты сәгать сөйләдең. Мин сезнең күңелегез булсын өчен генә мәдхияләр сайрадым, дип әйтеп ташладым мин, ачуымны тыя алмыйча. Аның чырае кинәт аппак булды. Начар кеше икәнсең, диде ул сузып. Бәлки, җырларым да ошамыйдыр әле сиңа. Җырларыгыз? Ничек дип әйтим? Булай ярыйсы гына җырларыгыз. Уртак ул. Андый җырларны күп кеше яза хәзер. Бөгештермә, дип җикерде ул. Син миңа акча бирмәс өчен генә шулай дисең. Минем җырларым гениальный. Сау булыгыз, дидем мин аңа, һәм кызып китеп тагын әллә ниләр әйтеп ташлаганчы, подъезд ишегеннән кирип китәргә ашыктым. Домофонны өзеп куярга туры килде. Чөнки бөек композитор фатир номерымны да белешкән иде. Ул мине көн сайын сагаларга тотынды. Мин аны күрүгә өйдән чыкмыйм. Кайтып килгән чагым булса, качып, караңгы төшкәч кенә кайту ягын карыйм. Ике атна мине тота алмагач, арыда хырсы күренми башлады. Һәм тагын аның номеры телефонымны бимазаларга кереште. Хатын үзенә хат сабырлык белән. Берәр кайчан туктар әле, түз, диде. Түзми кая барасың? Түздем инде. Зөлфәт Хәким. Җыр бәһәсе. 4 көн тынып торганнан соң, аркылы-торткылы почерклы хат килде. Үз гомерен иҗатка багышлаганын, бөтен талантын, көчен татар халкына сарыф иткәнен, кайсы елны нинди шедеврлар язганын аңлатканнан соң, ул минем әсәрләремнең пүчтәк икәнен һәм кеше буларак минем хайван икәнемне язган иде. Алланың ачы каһәре тисен сиңа, дип тәмамланган иде аның хаты. Шушы каргыш белән композиторның терроры тәмамлангандыр дип ялгышканмын икән. Хатны алып 3 көн үткәч, иртәнге чәйгә утырыр алдыннан Морпый Әүлиятов тагын шалтыратты. Мин исәнләшергә дә өлгермәдем. Хәер, исәнләшергә теләгем дә юк иде. Әүлиятов миңа шундук: "Минем булай түбәнсенеп синнән акча сораганымны беркемгә дә әйтмәяме", диде. "Сиңа мөрәҗәгать итеп дөрес эшләмәдем мин. Морпый абый, сез бит акчаны баштук әйбәтләп сорыйсы урынга даулый башладыгыз." Әйбәтләп сораган булсам, акчаң табылыр идемени? Диде ул нәфрәтле тавыш белән. "Димәк, синең акчаң бар." Морпый абый, әдәпле тотыгыз инде үзегезне. Урманда тәрбияләнмәгәнсездер бит. Мин сезне мондый кешедер дип уйламаган идем. Миңа синең кабахәт икәнеңне инде күптән сөйләгәннәр. Җырларымны тыңлап үскәнең аркасында гына сине кешегә санап акча сорадым мин. Мин кызып киттем. Моннан ары миңа шалтыратма. Эзәрлекләүдән дә тукта, юкса берәр чара табам мин сиңа. Син миңа янама.
Шизик дип кычкырганымны сизми дә калдым. Телефонны сүндереп, ярты сәгатьләп ял иткәч, филармониягә барып кыскача гына Әүлиятов белән минем арада килеп чыккан мотовукны сөйләдем. Син аны мактап, зур хата җибәргәнсең, диде миңа филармония хезмәткәре. Кымсыз гына түгел, куркыныч кеше ул. Аңа филармония даими рәвештә ярдәм итә. Иҗат кичәләре уздырырга да, концертларын оештырырга да. Бер кайчан аренда өчен түләткәнебез юк. Аңа һәр вакыт җитмәде. Аның мәңге туясы юк. Аннан композиторлар берлегенә сугылып, бөек композитор Әүлиятовка ярдәм итә алмассызмы дип сорадым. Әйтмәгез ул исемне, диделәр миңа анда. Аңардан ничек туйганыбызны белсәгез иде сез. Мәдәният министрлыгына кереп, Әүлиятовка операция сатырга акча кирәк дигәч, сәнгать бүлегендә эшләүче кыз миңа бер хат тоттырып: Морпы Әүлиятовка даими рәвештә матди ярдәм күрсәтеп торабыз, диде. 5 ел сайын юбилей кичәләрен, ел сайын иҗат кичәләрен оештырабыз. Иҗатына фәлән ел, училище тәмамлауына фәлән ел, консерватория тәмамлауына фәлән ел, беренче җырын язуына фәлән ел, асыл гөл җырына фәлән ел. Нинди генә концертларын оештырмадык без аның. Бер ул гына түгел бит татар мәдәниятендә. Кыз миңа бер хат сузды. Менә бу хатны укыгыз әле. Мин тиз генә Әүлиятовның мәдәният министрына язган хатына күз йөгертеп чыктым. Композитор үзенең татар халкына ничек хезмәт иткәнен, мәдәниятебезне үстергән нинди өлеш керткәнен аңлатканнан соң, күпме еллар буе сәхнәдә баян асып басып торганы, нинди авырлыклар кичергәне, салкын клубларда концертлар биреп сәламәтлеге какшаганы турында язган иде. Хатның яртысыннан артыгы аны нинди ширләр бимазалауга, алга таба нинди куркыныч диагнозлар булуы ихтималына багышланган иде. Анда шулай ук сукыр ишәгенә операция ясатырга кирәклеге һәм үзенең башка кешеләрдән аермалы буларак бер генә бөерле икәне язылган иде. Хәтта әле мондый юллар да бар иде. Минем үпкә бөтенләй беткән. Мин бит хәзер ишәк белән генә сулап йөрим икән. Аяк өсте торып, аякларымда хәзер артроз, кан басымым югары, баш миен көзән җыера, сул кулым тартыша, нервлансам тырнаклар сызлый башлый. Миндә бит җитмәсә внутренний геморрой, язын крапивница чыга, өстәвенә миндә әле хронический гастрит, хатынымда опущение матки. Хат ахырында ул дәваланып, сәламәтлеген ныгытыр өчен акча сораган иде. Диагнозларның хәтерлеге бер кытымны алса, Әүлиятовның читенсенмичә аларны язуы тагы да ныграк тетрәндерде. Зөлфәт Хәким. Җыр бәһәсе. 5нче бүлек. Озак көттермәде композитор. Бер көнне йокларга җыенып йөргәндә тагын шалтыратты. Бу юлы мин аңа авыз ачарга да ирек бирмәдем. Җырларыңны игътибар белән тагын тыңлап чыктым. Бер генә әйбәт җырыңда юк икән бит синең, дидем. Җанга якын түгел, колакка ятардай җырларың да юк синең, Әүлиятов әфәнде. Ул һич кенә дә югалып калмады. Синең үзеңнең иҗатыңда, йырунда, диде. Минем дә бирешергә исәбем юк иде. Бездер син, дип кычкырдым да телефонны сүндердем. Хатыным мине таң атканчы тиргәп чыкты. Алай ярамый, ни дисәң дә бөек шәхес бит, дип кабатлады ул 1000 тапкыр. Кайчанда бер туктар иде әле акча даулаудан. Мин хатынга Әүлиятов турында ниләр белгәнемне, аның мәдәният министрына язган сәер хатын укыганымны сөйләмәскә булдым. Бары тик кайчан туктар икән соң ул, дип кенә куйдым. Композиторга артык каты бәрелгәнемә эчтән генә барыбер үкенеп. Берничә көннән ул әлбәттә кабат шалтыратты. Теге көнне кызып киткәнем өчен гафу үтеним дип ашыгып телефонны алдым. Әмма гафу үтенергә насыйп булмады. Әүлиятовның тавышындагы нәфрәттән телефоным шундук кайнарланды. Синең кем икәнеңне белмим дип уйлыйсыңмы әллә, дип ысылдады ул. Юньле булсаң әллә ничә тапкыр өйләнеп аерылмаган булыр идең. Беренче хатыныңның апасы минем сеңлем белән бер заводта бер цехта эшләде. Икенче хатыныңның авылында концерт белән булганыбыз бар. Синең хакта минем бер генә дә яхшы сүз ишеткәнем юк. Мин аның тын алырга туктаган паузасыннан файдаланып, композитор булмасаң да ярый.
әмма кеше булырга кирәк, Морпый абый, дидем. Мишәрлегеңне башка җирдә, башка төрле иттереп күрсәт. Минем ишеләрдән акча даулап, гайбәт сөйләп, кешене нахакка рәнҗетеп түгел. Мин композитор да, кеше дә, дип кычкырды ул. Ә менә син кеше түгел. Тулы түгел син, дидем мин аңа, үземне кулда тотарга тырышып. Синең ишеккә язучылар барысы да шушылай дурфалана башласа нишләрбез? Минем кебек композиторлар бездә бүтән юк. Һәм кирәк тә түгел, була күрмәсен. Күпме бездерне асрарга мөмкин татар халкына. Әйдә, әйт. Тагын ничек мыскыл итәрсең икән мине? Димәк, мин бездарный композитор. Әйе. Мин мишәрлегемне башка җирдә күрсәтергә тиешме? Әйе. Мин тола түгелме? Әйе. Син акылга зәгыйф. Ә син мразь. Пошел ты. Минем бу сүзләремнән соң эфирда тынлык урнашты. Ниһаять, Әүлиятовның тавышы тыныч кына килеп колагыма ятты. Ярый. Киләсе очрашуларга кадәр. Телефонның ля бемоль тонындагы өзлексез гудогы кайчанда булса бер шортлап өзелердәй кыл сыман арабызда сузылып тартылды. 6-нчы бүлек. Нык тәэсир итте миңа татар композиторы. Соңгы вакытта Пушкин урамын читләтеп узу гадәткә керде. Әүлиятовны беренче тапкыр шул урамда очраткан идем бит. Хәтта Пушкинның шигырьләре дә артык гади булып тоела башлады. Асыл гөл дигән җырның авторы Әүлиятов булганга күрә, хатынның иң яраткан гөлләрен залдан башка бүлмәгә күчереп куюын теләдем. Телевизордан баян күрсәм, композитор дигән сүзне ишетсәм, беләкләремнең, балтырларымның кычыта башлауына игътибар иттем. Хатыным тынычландыра торган дарулар алып кайтып ишерткәч, төнгә йокы дарулары кабул иткәч, ике атнадан хәлем яхшыра башлады. Ләкин алга таба әле мине яңа михнәтләр көткән икән. Полициягә чакырып повестка килгәч, хатын белән көне буе баш ваттык. Ник, ни өчен чакыралар? Полиция бүлегендә Әүлиятовның минем өстән язган шикаятен укыгач, мин ни еларга, ни көләргә белмәдем. Бу шикаяткә минем башта бик исем китмәгән иде дә. Ләкин соңгы тапкыр телефоннан сөйләшүебезне Әүлиятовның диктофонга яздырып алганын һәм ул язманы полициягә тапшырганын белгәч, эшнең тирәнгә кирип китүе ихтимал мине нык куркытты. Полиция тарафыннан эш ачылды. Аның буенча мин шәхесне мыскыл итүдә гаепләндем. Диктофон язмасында композиторны бездер дип кимсетүем, акылга зәгыйф диюем, 3 хәрефкә улактыруым аерым ачык ишетелә иде. Шуның өстенә тагын бик куркыныч бер статья яны иде миңа. Милләт-ара низакка котырту статьясы. Мишәрлегеңне башка җирдә күрсәт дип әйтүемне, композиторның мишәр икәнен ассызыклау һәм каядыр мишәрләр исеменнән кискен адымнар ясарга өндәү сыман итеп формалаштырганнар иде. Миңа полиция бүлмәләрендә, прокуратура коридорларында айдан артык акланып йөрергә туры килде. Низакның ничек килеп чыкканын, бер гаебем дә юклыгын, мишәрләрнең аерым милләт түгеллеген, үземнең хатынымның да атасы ягыннан әбисе мишәр булуга карамастан, гаҗәеп якты күңелле кеше икәнен аңлата җаннарым чыкты. Барыбер суд булды. Бу эш буенча мине төрмәгә утыртырлык түгел икәнне аңлагач, Морпый Әүлиятов мораль зарар өчен үзенә миннән 100 000 сум түләтүләрен сорады. Суд утырышында Асыл гөл җырының авторына хәтта карамаска тырыштым. Шул кадәр җанымны биздергән иде бу кеше. Аңардан гафу үтенергә кирәк дип тә тапмадым, чөнки үземдә аз гына да гаеп тоймадым. Хөкем карары буенча Әүлиятовка 50 000 сум түләргә тиеш икәнемне ишеткәч, мин борчылмадым, протест белдермәдем. Түләрмен дә шуның белән ниһаять котылырмын дип суд залыннан чыгып киттем. Тышта инде яз иде. Без тарткалашып йөргән арада килеп җиткәнме, әллә суд утырышы вакытында килергә өлгергәнме бу яз, билгеле түгел. Урамга чыгып, тирән сулыш алу белән янымда мине җиңгән бөек композитор пәйда булды. Өстендә көрән төсен уңдырып бетергән плащ, башында козырёгы кәкрәйгән иске фуражка, аягында үкчәсе ашалган ботинка булса да, аның чырае бүген тагы да түгәрәгрәк иде.
һәм гел күк белән элемтәдә торучы күзе дә аска төшеп, икенче күзе белән бергәлектә миңа йылтырап карады. Әулиятов җаны тәне белән җиңүен тантана итә иде. Суд мәшәкатьләреннән башка гына 30 мең биргән булсаң ни була иде, дип битәрләп алды ул мине. Менә бит, 50 мең бирдерттеләр. Алла бар ул. Минем бу кешегә карата бернинди хисем, хәтта нәфрәтем дә калмаган иде. Мин дәшмәдем. Аның яныннан тизрәк китеп бардым. Зөлфәт Хәким. Җыр бәһәсе. 7-нче бүлек. Бер ай чамасы вакыт узгач, бер көнне хатыным Әулиятовны искә төшереп, күзенә операция ясаттым икән дип әйтеп куйды. Моңарчы мин дә, ул да ни 50 мең, ни композиторның үзе турында сүз катканыбыз булмады. Үземә дә кызык иде. Ясаткан микән операцияны? Ясаткан булса ничек? Уңышлы тәмамланды микән? Тавышымны актерларча үзгәртеп, телефоннан Морпый абый турында кызыксынгач, элемтәнең теге очында композиторның хатыны балалар тавышына охшаш тавыш белән: "Кем сорый?" диде. Морпый абыйның җырларын яратучы кеше, дидем мин, бугазымнан ят тавыш чыгарып. "Морпый абыең ваннада юына әле. Бер 15 минуттан чыгар." Аның күзләренә операция ясарга тиешләр иде. Ничек булып бетте? "Нинди операция турында сорыйсың?" диде апа аптырап. Дөресен ишетер өчен мин тырышып алдарга тотындым. Зур кремле концертка чакырмакчы идек без аны. Бик шәп гонорар түләнәчәк. Шуңа Морпый абыйның сәламәтлеге белән кызыксынам. Шәп гонорар дигәнне ишеткәч, Әулиятовның хатыны дулкынланудан тотлыга башлады. "Ни, кем? Исемегезне белмим. Морпыйның сәламәтлеге әйбәт. Бара, акчалы җиргә нишләп бармасын?" Аның күзләре начар күрә башлаган иде бит. "Операция ясаттым инде", дип кабатладым мин соравымны. "Нинди операция? Кем әйтте аны? Аның күзләре менә дигән, бик әйбәт күрә. Миннән дә яхшырак күрә ул. Аның күзләре яшьләрнеке кебек. Теләсә кая, теләсә нинди концертка бара ала, акча гына түләсеннәр. Ешрак чакырыгыз, күбрәк түләгез. Ату мин тәмам туйдым инде ул хәерче белән акчага туймыйча яшәп. Гарык булдым бу фәкыйрьлектән." Апа озын-озак итеп тормышыннан зарланырга, гомер буе рәхәт күрсәтмәгән ирен ачуланырга җыенган иде ахрысы. Әмма аның ак зарларын тыңларга теләгем юк иде. Мин апага тынычлык, иренә иҗади уңышлар теләп саубуллаштым да телефонымны сүндердем. Хатыным килеп: "Ясатканмы?" дип сорады. "Ясаткан, мин әйтәм." "Уңышлы чыкканмы?" "Уңышлы тәмамланган. Күзләре шәп күрә ди хәзер." Хатыным: "Аллага шөкер" дип чәй куярга китте. Шул көнне кич белән телевидение фондыннан концерт күрсәттеләр. Морпый Әулиятов язган "Асыл гөл" дигән җыр да башкарылды. Ни гаҗәп, җыр яңгыраганда 50 мең сум турында да уйламадым. Аны язган композиторга да күңелемдә бернинди ачу нәфрәт кузгалмады. Киресенчә, бу нәгъмә мине яшьлек елларыма, аннан да арырак гөлбакча кебек хәтеремдә сакланган бала чагыма алып китте. Һәм миңа 3 минут эчендә шундый рәхәт булды. Мин диванда чәчәкле халаттан утырган хатыныма карадым. Җыр тәэсирендә аның алсуланган бите буйлап күз яше тәгәрәп төшкән иде. "Хәтерлисеңме, беренче тапкыр клубтан мин озата кайтканда, син миңа шушы җырны җырлап барган идең", диде ул, күз яше аша елмаеп. "Хәтерлим, нишләп хәтерләмәскә", дидем мин. "Барыбер минем иң яраткан җырым шушы Асыл гөл", диде ул. "Искиткеч җыр, искерми торган, мәңге яңгыраячак җыр", дип хупладым мин аның сүзен. "Морпый абый белән судларга ук барып җитмәскә иде", диде хатын тирән сагыш белән. "Яхшы түгел, оят, бик ямьсез килеп чыкты." Мин дәшмәдем. Шунда мин 25 ел бергә яшәгән сөекле хатынымның искиткеч гүзәл, олы җанлы, нечкә күңелле кеше икәненә тагын бер кат инандым. Җиңел түгел инде аңа минем белән яшәве. Әмма бер кайчанда кирәгеннән артык миңа дәгъва белдергәне, тормышыбыз авыр чакта бер генә кыек сүз әйткәне булмады. Хатын нинди булырга тиеш дип сорасалар, "Сине ничек бар, шулай кабул итеп яратырга тиеш" дигән хак сүзне кабатлаячакмын мин. Андый хатын кыз бармы соң ул дөньяда дип сорасалар, "Бар, ул минем хатыным" диячәкмен.
Ходай миңа нинди байлык биргән? Мине яратучы, холкыма түзүче, һәр сүземне, һәр адымымны дөрес аңлаучы, гадел бәяләүче, вакыт-вакыт күкләргә чиюче, кирәк чакта чама белән мыскыл итмичә генә ачулана белүче илаһи зат яши бит минем белән янәшә. Аның кыңгырт чәчләре яшь чактагы кебек куе, хуш исле. Шигә янында бөдрәләнгән өлешенә генә бераз чал кергән. Шәй төсендәге күзләре шатланган вакытта да моңсулыгын җуймый. Чөнки минем хатын зирәк акыллы татар хатыны. Шатлыкның кыска гомерле икәнен бер мизгелгә дә онытмый. Шуңа күрә куанганда да якты сагышын күңеленнән бер кая җибәрми. Шул кадәр чибәр бит минем хатыным. Алар нәселләре белән төс, озынча борынлы, хатыным да яннан караганда грек кызына охшаган. Иреннәре шул дәрәҗәдә дөрес, төгәл, матур итеп сызылып ясалган ки, бу иреннәргә хәтта помада да кирәкми бит. Хатынымның күз карашында мин үземә карата ниндидер шелтә шәйләдем һәм барып аны кочагыма алдым. Муйнымда аның яңа гына тәгәрәп төшкән җылы күз яшен тойдым. Мин аның юеш битеннән үптем дә, берәр көнне җай табып, Морпый абыйдан гафу үтенермен дидем. Укыды Алсу Каюмова.